Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесе татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Тур эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. 22 ноябрьдән республикада ковидтан саклану чаралары тагында катгыйлана. Барлык җәмәгать транспортында йөрү өчен QR-код булуы мәҗбүри. Республика хуҗалыкларында терлекләрне кышлату башланды. Авангард агрофирмасыннан махсус репортаж. Татарстан укучылары «Большая перемена» Бөтен Россия конкурсы призерлары булды. Яңалыклар чыгарылышын синоптиклардан алынган мәгълүматтан башлыйбыз. Атна азагына кадәр Татарстанда тотрыксыз һава торышы, кар бураннары һәм көчле җил көтелә. Татарстан гидрометеорология үзәге хәбәр иткәнчә, бүген һава температурасы 2 градуска кадәр җылыта, көчле җил, буран чыгуы ихтимал. Төнлә температураның 11-16 градуска кадәр салкынаюы көтелә. Юлларда бозлавык, сак һәм игътибарлы булыгыз. 22 ноябрьдән республикада ковидтан саклану чаралары тагында катгыйлана. Барлык җәмәгать транспортында бары тик QR-код буенча гына йөрергә мөмкин була. Кодның булуын җәмәгать транспортына кергәндә генә түгел, билет сатып алганда тикшерәчәкләр. Әгәр QR-код юк икән, пассажирны салоннан төшереп калдыралар. Казанда метрополитен станцияләрендә QR-кодларны тикшерү өчен тиз арада контролерлар җыю игълан ителде. Бу хакта предприятиенең матбугат хезмәте хәбәр итте. Хезмәт хакы 20 мең сум, QR-кодның булуы мәҗбүри. Контролер булып эшкә урнашу өчен телефоннар экранда яки метрополитен сайтында күрсәтелгән. Эфирда парламент хәбәрләре, аның белән таныштыру өчен сүзне Алия Галиуллинага бирәм. Узган атнада парламент комитетлары профильле закон проектларын Дәүләт Советы карауына әзерләде. Кайбер утырышлар күчмә форматта үтте. Мәсәлән, Мәгариф, Мәдәният, Фән һәм милли мәсьәләләр комитеты милли китапханәдә китапханә эше турындагы закон проектын карады. Законлылык һәм хукук тәртибе комитеты республика буенча гадәттән тыш хәлләр министрлыгының баш идарәсенә чыкты. Парламентта социаль сәясәт комитетында инвалидларның яшәү шартларын оештыру мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Парламент комитетлары Дәүләт Советының киләсе утырышына закон проектлары әзерлиләр. Мәгариф, Мәдәният, Фән һәм милли мәсьәләләр комитетында китапханәләр һәм китапханә эше турында республика законын гамәлгә ашыруның барышын тикшерделәр. Иң элек депутатлар милли китапханә белән танышты. Үз сайлау округларында урнашкан мәктәп, гимназиялар һәм лицейлар өчен газета-журналларга язылдылар. Китапханә эшенең роле һәм нәтиҗәлелеге турында фикер алыштылар. Дискуссиягә эксперт советы әгъзалары да кушылды. Хәзер Татарстанда 1000 артык китапханә исәпләнә. Шуларның 4-се республика масштабындагы. Әлеге учреждениеләрнең югары тизлекле интернетка керү, китап фондларын тулыландыру һәм яшь буынның укуда кызыксынуы проблемалары актуаль булып тора. Хәер, республика китапханә эшен үстерүдә гомум Россия рейтингының 1-нче позицияларында тора. Гомум фондларны тулыландыру язучылар белән бүгеннәре кайылды, дөрес әйтте, язучылар белән күбрәк тыгызрак мөнәсәбәттә булу, ул әлбәттә китапка ниндидер дәрәҗәдә мәхәббәтне, игътибарын арттырачак. Шуңа күрә бу мәсьәлә безнең җәмгыятебезнең эчке халәтенә кагыла һәм бик мөһим тәрбия функцияләрендә үтәргә тиешле. Китапханәләр бүгенге көндә бу сөйләшүләр дәвам итсен иде, игътибар үзәгендә булсын иде. Икътисад, инвестициялар һәм эшмәкәрлек комитеты утырышында халык ышанычлылары Татарстан продукциясын заманча маркетинг технологиялар ярдәмендә Россия һәм чит ил базарларына ничек чыгарырга кирәклеге турында фикер алыштылар. Моннан тыш, киләсе сессиядә гамәлдәге инвестиция эшчәнлеге турындагы республика законына төзәтмәләр кертү тәкъдим ителә. Шулай ук депутатлар 2019 елда парламент сайлаулары барышында сайлаучылардан кергән наказларны үтәүне контрольгә алды. Татарстан Дәүләт Советы депутаты республика профсоюзлар лидеры Елена Кузьмичева иң яхшы коллектив килешүе республика конкурсы җиңүчеләрен һәм призерларын бүләкләде. Билгеләп үтүчеләр арасында предприятиелар һәм оешмаларның тармак профсоюзлары. Алар үз эшчеләренә һәм хезмәткәрләренә эш, ял итү өчен иң уңайлы шартлар тудырган.
Коллектив килешү теләсә кайсы зур предприятиенең төп кануны дип ышана тармак профсоюзлар лидерлары. Нәкъ менә әлеге документ хезмәткәр һәм эш бирүченең социаль хезмәт мөнәсәбәтләрен җайга салуның нәтиҗәле коралы булырга тиеш. Татнефть профсоюзы лидерлары да шулай дип саный. Һәр хезмәткәр хезмәт хакының турыдан-туры хезмәт кеременә туры килү белән кызыксына. Желание работников в коллективном договоре, оно у нас всегда и со стороны профсоюзной организации, со стороны администрации всегда учитывается, потому что очень плановые встречи работниками на рабочих местах, публичные встречи. Руководство всегда слышит, и мы слышим, все фиксируем, и потом его обсуждаем на заседании согласительной комиссии. Мы стараемся обеспечить нашего работника всеми льготами, гарантиями, предусмотренными как законодательством, так и сверхзаконодательством. То есть мы усиляем и социальную поддержку, мы усиляем льготы, гарантии, компенсации, мы усиляем и оздоровление работников. Татарстан нефтчеләре иң яхшы күмәк килешү өчен үз категорияларында беренче урынны алды. Финалга барлыгы 13 предприятие чыкты, бәяне катгый жюри бирә. Экспертлар арасында тармак профсоюзлар, эш бирүчеләр һәм хезмәт министрлыгы вәкилләре бар. Төп критерийлар хезмәт хакы дәрәҗәсе, хезмәтне саклау шартлары, хезмәткәрләрнең ялын һәм дәвалауны оештыру, шулай ук өстәмә гарантияларны тиешенчә оештыру. Профсоюз лидерлары фикеренчә, хезмәт коллективлары һәм компания җитәкчеләре арасындагы мөнәсәбәтләр максималь ачык, ышанычлы булырга тиеш. Шуңа күрә киләсе елны Республика профсоюзлары федерациясе социаль партнерлык елы дип игълан итәргә әзер. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин узган атнада коллектив куркынычсызлыгы турындагы килешү парламент ассамблеясы әгъзаларын кабул итте. Парламентарийлар 12-нче шәһәр хастаханәсенең кызыл зонасында булдылар, үз сайлау округларына чыктылар. Сез парламент хәбәрләрен карадыгыз. Республика хуҗалыкларында терлекләрне кышлату башланды. Әбуа районының Авангард агрофирмасында яңа сөт комплексы ачылды. Ул 800 баш сыерга исәпләнгән. Чехиядан тукымлы мул сөт бирүче маллар кайтарылды. Яңа комплекста эш шартлары һәм терлекчеләрнең кышлатуга билгеләгән бурычлары турында киләсе репортажда. Голштин токымлы таналар әле яңа урынга ирешеп кенә килә. Заманча җиһазландырылган комплекста мул сөт алу өчен барлык мөмкинлекләр дә җитәрлек, ә өметләре зурдан. Токымлы сыерлар елына 10 000 литрдан да күбрәк сөт бирергә сәләтле. Заложено достаточное количество кормов. Төрекләргә җитәрлек күләмдә азык запасын, силос, печән, синаж әзерләп куйдык. Маллар үзенчәлекле бай рацион белән тукландырыла. Сөтчелек комплексы барлыгы 1200 баш терлеккә исәпләнгән. Ул узган елның җәендә төзелә башлаган иде. Бер бинасы эшли башлады инде. Чират икенчесенә. Декабрь месяце тоже ожидаем это завоз нетели. Декабрь айында Чехиядан тагын таналар кайтарабыз. 400 баш мал кайтырга тиеш. Барлыгы 800 тана була. Авангард агрофирмасында зур дуңгызчылык комплексы да уңышлы гына эшләп килә. Фанис Мөхәммәтов, Илсияр Гаязова, Илнур Кадиров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Татарстан укучылары «Большая перемена» бөтен Россия конкурсы призерлары булды. Ярышлар Артек халыкара балалар үзәгендә узды. Татарстан командасында 35 кеше. Алар республика олимпиадларында, конкурсларда, төрле проектларда җиңүчеләр. Безнең вәкилләр берничә юнәлештә әйтик, сәламәт бул яки Россияны танып бел проектларында сәләтләрен күрсәтте. Җиңүчеләрне кейс биремнәрен чишү һәм проектларны яклау нәтиҗәләре буенча билгеләделәр. «Большая перемена» конкурсы Мәгариф ил проект буенча ил президентының Россия мөмкинлекләр иле платформасы шикләрендә узды. Йомгаклау тантанасында Россия президенты администрация җитәкчесенең беренче урынбасары Сергей Кириенко мөрәҗәгать итте. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез алдагы минутларда. Казан һәм Хабаровск Курчак театрларының алмаш гастрольләре дәвам итә. Мирас белән Шоян журналлары арасында нинди бәйләнеш бар? 30 еллыгы уңаеннан махсус репортаж. Сездән Казанда яшь режиссерларның һөнәр дип аталган Бөтен Россия фестивале башлана. 13 ел рәттән уздырылган мәдәни чара быел нинди үзенчәлекләргә ия?
Хәзер мәдәни темаларга күчәбез. Шушы көннәрдә Казан һәм Хабаровск Курчак театрларының алмаш гастрольләре башланды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Гастрольләр барышында ике театрда үзләренең сәхнәләрен, тамашачыларын, спектакльләрен алышалар. Ягъни үзләрен бүтән мөхиттә сынап, тикшереп карыйлар. Сәхнә кешесе, артистлар, гомумән театрлар өчен мондый чаралар бик кирәкле. Бу гастрольләр беренчедән ул алмаш гастрольләр булуы белән үзенчәлекле. Безнең театр бүгенге көндә Хабаровскта, Хабаровск театры бездә. Шуңа күрә без Хабаровск белән сөйләштек һәм аларның да безнең Казан нубус турында бик күп ишеткәннәре булган һәм инде алар бик шатланып безнең тәкъдимне кабул иттеләр һәм хәзер белән безнең шул матур шәһәребездә алар бик сокланып, хозурланып йөриләр. Ә безнең кунакларыбыз Хабаровский өлкә Курчак театры Казанда «Сказка о потерянном времени» әкияте белән гастрольләрен башлап җибәрде. Шулай ук яшь тамашачыны Козец һәм Елизованың «Дедушкины сказки», Федосейкинаның «Принцесса на горошине» әсәрләре көтә. Эти спектакли для семейного просмотра, для того, чтобы и школьники, и... Без күптән Казан белән алмаш гастрольләрне көттек. Һәм менә әлеге көн килеп тә җитте. Без Казанда булырга бик шатбыз һәм үзебезнең спектакльләрне казанлыларга тәкъдим итәргә әзербез. Тамашачыларны, бигрәк тә балаларны һәм гаиләләрне театрда көтеп калабыз. Театрларның алмаш гастрольләре 21 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Искәндәр Гыймалдинов, Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан ялыклары. Тиздән һөнәр 13-нче Бөтен Россия яшь режиссеры фестивале башлана. Аның кысаларында нинди спектакльләр күрсәтелә, белем бирү программасы буламы? Әлеге сорауларга актуаль әңгәмә сәхифәсендә Луиза Шарова белән Муса Камалов җавап бирер. Сүзне коллегам Айзилә Батырхановага бирәм. Исәмсез, хөрмәтле телевизор караучылар. Яшь режиссерларга профессиональ мөхит тудыру максатыннан оештырылган һөнәр Бөтен Россия яшь режиссура фестивале кабат Татарстанда. Быел ул 13-нче тапкыр уздырыла. Оештыручылар әзерлек эшләре белән мәшгуль, ә инде 30 ноябрьдән башлап һөнәр фестивале яшь режиссерларны иҗади мөмкинлекләрен сыный алачак. 3нче ел рәттән фестивальне Кариев театры оештыра. Быелгы үзенчәлекләр турында алдагы минутларда актуаль әңгәмәдә сөйләшербез. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Исәнмесез. Луиза, нигезләмәдә күрсәтелгәнчә, әлеге фестиваль яшь режиссерларның профессиональ мөмкинлекләрен үстерүгә юнәлтелгән. Һәм инде биредә 35 яшькә кадәрге режиссерлар катнашалар. Теләк белдерүчеләр күпме? Безнең нигезләмәдә күрсәтелгәнчә 35 яшькә кадәрге һәм 35 яшьтән узган режиссерларның да мөмкинлекләре бар катнашырга. Бу очракта инде алар үзләренең дебютларыннан соң 5 ел дәвамында иң халыкта зур резонанс уяткан әсәрен күрсәткәннән соң 5 ел дәвамында иҗат иткән әсәрләренә шулай ук без мөрәҗәгать итә алабыз. Һөнәр гомумән ул Татарстан җирлеген генә күздә тотмый бит инде фестиваль. Монда безнең Россиядән, төбәкләрдән килгән быелгы шартлар белән бәйле, пандемия белән бәйле без бик берничә коллективтан баш тартырга мәҗбүр булдык, чөнки ул локдаун шартлары белән дә бәйле булды бер дәрәҗәдә һәм аннан соң кайберәүләренең QR-кодлары өлгереп җитмәгән иде. Шуңа күрә без инде кайберләреннән баш тартырга мәҗбүр булдык. Бик кызганыч булды, билгеле. Менә мәсәлән соңгысы аларның Ачинск театры, алар безгә бик атлыгып тордылар, ләкин килеп җитә алмыйлар булып чыкты. Россия күләмендә безнең Санкт-Петербург шәһәреннән киләчәк Суббота театры, Цацики дигән бик атаклы балалар һәм яшүсмерләр өчен шундый китаплар сериясы бар. Шуңа нигезләнеп, яшь режиссер Юлия Кандришвили куйган менә шушы спектакльне алып киләләр. Инде шуннан соң Казахстаннан без көтәбез Акмолинск театрын. Алар Макдональд әсәре буенча «Сиротливый Запад» әсәрен. Ул күрсәтелгән безнең рок-драма, яшьләр өчен заманча рок-драма дип, менә без бик тамашачыны көтеп калабыз инде. Татарстан режиссерлары нәрсә белән Татарстан режиссерларының без бәлки кайберләре без Казан тамашачысында күргән булырга мөмкин, күрәсе килеп барып карый алмаган премьералар булырга мөмкин. Менә 30 ноябрьдә без башлап җибәрәбез. Илсур Казакбаевның әле яңарак кына сәхнәгә куелган һәм бик күп фикерләр, сөйләшүләр уяткан премьерасы белән ул «Җинаять һәм җәза»
преступление наказание. Менә аны без кызганыч без аны үзебезнең Казан сәхнәләренә туры килә торган сәхнәгә китереп булмады. Шуңа күрә безнең һәм тәнкыйтьчеләрдә Мәскәүдән, Петербургтан килгән һәм үзебезнең Казан журналистлары да кемнәр әле күреп өлгермәгән автобуслар оештырыла, бару мөмкинлеге тудырыла. Шунда барып карыйбыз. Без 30-нан шунда башлап җибәрәбез. Аннары безнең Казанга килгәч, үзебезнең мәйданда ачылу тантанасы белән һәм инде шулай итеп 30-нан алып 5-сенә кадәр безнең фестиваль төрле мәйданнарда булачак. 5 мәйдан нигездә. Бу үзебезнең Кариев театры мәйданчыгы, Камал театры, Казан яшь тамашачы рус тюзы, Әкият Курчак театры һәм әйткәнемчә инде 30-ы Минзәләдә. Менә бу режиссерлар, мәсәлән бит инде шулык мәсәлән алайга инде Петербургтан килгән режиссер, ул менә безнең татар театрында эшләүче артистлар белән эшләп карау мөмкинлеге булачакмы? Менә андый. Менә рәхмәт сорауыгызга, һөнәрнең бит әле аның белем бирү программасы да бар. Үзенә күрә без аны образовалка дип йөртәбез инде. Һәм ул быел каралган, менә 2нче ел рәттән инде мин Татар китабы йортында эшләгән вакытта узган ел бездә узган иде. Һәм менә быел да без ул мәйданны шул мәйданда дәвам итәргә булдык. Татар китабы йорты мәйданында безнең һәм иҗади очрашулар була. Нигездә безнең программада каралган менә Илсур Казакбаев белән иҗади очрашу, Илгиз Зәйниев каралган һәм менә бу әйткәнемчә Петербургтан килгән театр субботада куйган Юлия Каландришвили. Без аны көтеп калабыз. Ул шактый кызыклы, үзенчәлекле карашлы шундый яшь режиссер. Килгән менә яшь режиссерлар белән эшләүе, umuman мин үзенчә әйтәм, минем өчен бик тә кызык. Чөнки алар барыбер үзебезнең үзләре белән ниндидер бер минем очракта инде бәлки яңалык та алып киләләрдер, әйме. Чөнки алар барыбер мәсәлән Питердан килгән режиссерлар булды, Мәскәүдән килгән режиссерлар булды, әйме. Алар менә килү белән үзләре ниндидер тренинглар оештыра башлыйлар килү белән. Бу инде шәхсән минем өчен яңалык булып тора, әйме. Баштан кереп китмиләр ниндидер. Дөньяви күзаллауны алар барыбер инде үзгәртәләр. Барыбер үзгәртәләр, эшләрне үзләренчә коралар һәм инде менә алардан килгән режиссерлардан ниндидер яңалыклар үзеңә аласың. Барыбер. Һәм тагын бер сорау, заманча спектакльләр бит инде әлеге һөнәр фестивалендә тәкъдим ителә. Менә андый проблемаларны дип әйтик инде безнең тамашачыларыбыз кабул итәргә әзерме? Сезнең фикерегез? Заманча проблемалар дигәндә нәрсәне күздә тотабыз әле менә безнең ул безнең классиканы да яңарткан әсәрләр бар анда заман ниләренә, драматургларның әсәрләренә нигезләнгәннәре дә бар. Миңа калса, менә мәсәлән мин үзем шәхсән үземнең теге фаворитым дип әйтим инде фестиваль программасындагы китерә торган спектакльләрдән ул әлегедә баягы менә бу Цацики. Мин үзем аны Әрликин фестивале барган вакытта карап кайткан идем. Һәм ул миңа үзенең теле, стиле ягыннан да, чишелеше ягыннан да бик ошады. Менә минем Казан тамашачысын килеп, менә бу спектакльне карап китүен һәм Каландришвилинең режиссер буларак стилен, эстетикасын карап китүен теләр идем. Менә бу очракта без нәкъ шундый спектакль белән очрашабыз дип уйлыйм. Гәрчә анда шундый шактый гына четерекле темаларда кузгатыла. Әти-әниләр белән балалар мөнәсәбәтләре. Мәсәлән, баланда үзенең ничек туганы турында уйлый, каян килә балалар. Шул темага да уйлану бар анда. Беренче тапкыр яшүсмер баланың үзен тоюы, үзенең беренче тапкыр аңа да хисләр бөреләнү, хисләр туу, әйме. Ләкин режиссер аларны шулкадәр табигый һәм бик ничек дип әйтәм, ирония һәм юмор аша ача, шуңа күрә ул бик табигый күренә. Һәм аның әсәре дә шундый, Цацикиның китаплары да шундый. Менә мин киләчәктә ТЮЗ яшь тамашачылар театры мәйданында, аның сәхнәсендә шундый әсәрләр булса, без үзебезгә башкачарак карарга, бераз ирония белән дә һәм шул ук вакытта җиңелрәк тә карарга өйрәнер идек дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Сезгә рәхмәт. Сезгә уңышлар теләп калабыз.
Хөрмәтле телевизор караучылары, мин сезне кабаттан коллегам Гөлназ Ибрахимовага тапшырам. Безнең «Мирас» журналының 30 еллыгы баш мөхәррире Ләбиб Лиронның 60 яшьлеге уңаеннан Татмедиада тантаналы кичә узды. Бер юлы 2 юбилей тәэсирләре белән хәбәрчебез Мөршидә Җихан уртаклаша. Мирас, чын мирас. Безнең мирас 30 ел эчендә журналның үзгәреш кичергән исемнәре. Әлбәттә, үзгәреш исем белән генә шикләнми. Төрле кешеләр белән аралашканым бар. Төрле урыннарда эшли торган. Язучылар да түгел, журналистлар да түгел, гади кешеләр укыйлар, кызыксыналар. Чөнки менә бу журнал бүгенге көнне чын мәгънәсендә тарихыбызны толысы белән күрсәтә ала торган журналга әверелде. Әйтик, менә соңгы санында татарларның корыш кую турындагы мәкаләсе үзен итә. Чөнки татарлар дөньяда иң беренчеләрдән булып корыш куя башлыйлар. Татарстанның яңа тарихы белән яшьти булган журнал Флюн Мусин җитәкчелегендә чыга башлый. Аннан Әхмәт Сәхәпов, аннары Илфак Ибрахимов. 2013 елдан баш мөхәррир кәнәфие Ләбиб Лиронда. Әмма утырып кына эш бармый шул, ул һаман сәфәрдә. Татарлар яшәгән бөтен Рәсәйнең бөтен төбәгендә кая карама Ләбиб Лирон. Бүген инде социаль челтәрләрдә карап барабыз. Көн сайын әгәр дә инде Instagram битләрендә Ләбиб Лиронның берничә язмасын укымасам, күңелгә чикте тыңгылык, тынычлык юк кебек. Шуны күңел көтә шушы аның язмаларын. Ул то Астраханда, то Казакъстанда, то Сибир якларында. Улуг юбилейлар уңаеннан котларга килүче рәсми затлар да баш мөхәррирнең иҗади сәфәрләренә тукталды. Төнге сәгать 1-дә шалтыратып Ләбиб абый Әстерхан өлкәсенә барырга кирәк дип әйтәсен икән, иртәнге сәгать 5-тә ул укшасы тулы безнең Мирас журналы, шуны тотып алып килеп, үзенең янәшәсенә Вахит абыйны Рөстәм Галиуллинны алып бергәләшеп китте барлар. Данис Шакиров Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Милли шура рәисе Васил Шейхразиев исеменнән Ләбиб Лиронга Бөтендөнья татар конгрессы медален тапшырды. Юбилей 2 булгач, медале дә парлы бирелде. ТАССРның 100 еллыгы медален Татмедиа матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Ойдар Сәлимгәрәев тапшырды. Мондый чараларга хас булганча, Мәдәният министрлыгы Язучылар берлеге исеменнән дә игътибар күрсәтелде. Шәхсән үз исеменнән дә котлаучылар булды. Ләбиб Лиронның һәм кушларның һәм безнең бу бәхтебез Ләбиб Лирон нәкъ шушы туры килә аның күп кырлы булуы журналны халыкка якын айтуда аның роле бик зур. Анысы тагы шундай тәсирле бик халык белән укучылар белән бик тугарылышалар, бик җыш йөреп торалар. Хәзер бит журнал чыгару бер тарату дигән нәрсә бар иде. Мирасчылар ул яктан да сынатмый, гел хәрәкәттә Ләбиб Лиронны баш мөхәррир итеп куйган елларда журналны чаянга әйләндермәсме дип тә мәзә катыш фикерләүчеләр булган. Аның сатирик пародияләр язу остасы булуына ишарәләптер күрәсең. Әлбәттә инде менә әти безнең Мирас журналының баш мөхәррире булгач та, ул инде бу журналны ничек итеп тагы да яхшыртырга, ничек итеп тагы да байтырга, укучыларга тагы да кызыклырак булыр өчен нишләргә кирәклеген планнарына хәтле бар иде һәм ул планнарын ул көн сайын ашыра дип әйтәсем килә. Безнең Мирас журналы ул редакция эчендә генә языла торган журнал түгел. Ул менә халык арасында, авылларга, еракларга, татарлар яшәтергән урыннарга барып, менә Мирасны җыеп, бертекләп җыеп, журнал битләренә салып чыгара торган журнал. Журналның фәнни концепциясын формалаштыруда заманында Әмирхан Енеки, Мирхатип Хусманов, Әбрәр Кәримуллин, Мөхәммәд Мәгдиев кебек күренекле татар галимнәре катнашкан. Хәзерге мирасчыларда шул кыйбладан тайпылмый. Мөршидә Җихан, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Узак еллар телевидениедә диктор булып эшләгән Илфат Абдрахмановка бүген 60 яшь тулыр иде. Бакыйлыкка күчүенә дә 1 ел вакыт узып киткән. Татарстан дәүләт телеканалы аңа багышлап махсус тапшыру әзерләде. Берничә минуттан без аны сезгә хәерле көн Татарстан тапшыруында тәкъдим итәрбез. Ә без яңалыклар чыгарылышының иҗат төркеме сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Сау, сәламәт булыгыз.